Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Хәзерге вакытта күп кешеләрдән ишетергә туры килде. Халыкның ди бәгыре катыланды ди. Мөнәсәбәтләр кешеләр арасында бер-берсе белән кеше йомшак сөйләшми, гафу үтенми, я булмаса бер-берсенең хисләренә игътибар итми башлады диләр. Хәтта инде мөхтәрәм кардәшләр, менә шулай бер кеше белән аралашып торганнан соң ул миңа шулай ди. Хәзрәт ди, урысча әйтеп әйтә, меня беспокоит одно, народ оскотинился ди. Халык хайванлашты ди. Әлбәттә бу теге мингел хайваннар белән сыйфат чагыштыру китергән вакытта әйтер идем, адәм баласы кешелек сыйфатларын югалтуы ул хайваннардан да түбән төшүе. Хайваннар бездән хәтта өстенрәк тә булып чыгуы дип әйтер идем мин. Кешенең гомере дигән нәрсә никтер мөхтәрәм кардәшләр кыйммәтсез булып калды. Менә бу бәгырь катыланудан килеп чыга. Бәгырь нәрсәдән катылана? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, йөрәк катылана өч әйбердән. Күп ашаудан, күп йоклаудан һәм ял итәргә яратудан. Карап карагыз әле мөхтәрәм кардәшләр. Бер караганда кешенең явызлыгы, кеше үтерүе, урлавы, талавы, кешегә зыян китерүе белән күп йоклау арасында нинди охшашлык бар, нинди бәйләнеш бар. Бер караганда бер нинди бәйләнеш тә юк. Ләкин шулай да бу мөхтәрәм кардәшләр бик нечкә хисләр адәм баласын бәгырен катыландыра торган әйберләр. Менә сез әйтәсез, олы кешеләр гел әйтәләр. Элекеге вакытта кешеләр бер-берсенә карата мехрибанрак иде ди. Ни өчен? Кеше күп эшләгән, йокларга вакыты булмаган. Кешенең ашарга әйбере булмаган, ачлы туклы йөргән, ял итү турында сүз дә юк. Шулай түгелме? Шулай. Элек тормыш авыррак булса да, мехрибанлык күбрәк булган икән, шушы сыйфатлар әз булу сәбәпле. Хәзер бит чыннан да без килеп утырабыз ашарга. Инде безнең ашавыбыз да тамак туйдыру түгел, күзебез кызыга. Эчебез буш тора. Шуннан гына ашыйбыз бит. Йоклаган вакытта да иртә белән инде хәзер рәхәтләнеп йоклыйбыз. Әле бер кеше дә шулай ди. Минем күз алдында машинасын яздыра ремонтка. Шуннан соң автосервистагы кешеләр әйтәләр, әйдәгез без сезне иртә белән 8-гә язып куябыз ди. Бу кеше әйтә, язмагыз ди. Яза күрмәгез ди. Барбер килмим ди. Нишләп ди? Мин сәгать 10-да гына торам әле җакыдан ди. Ягъни бу кеше үзенең эшләрен иртәрәк бетерә алса да, үзенең йокысын өстенрәк куя. Рәхәтләнеп, йоклауны өстенрәк куя. Мин бөтенләй йокламаска дип әйтмим. Ләкин һәр нәрсәнең үзенең вакыты бар. Менә шушы ләззәтләрне, нәфис ләззәтләрен күбрәк куллану, шуларга күбрәк омтылу кешенең бәгырен катылата бара. Кеше чыннан да инде башка хисләргә ул бер ничек тә аларны куллана алмый. Әйтәләр бит, рәссам кеше ач булырга тиеш, музыкант кеше ач булырга тиеш диләр. Монда да бәлки хаклык бардыр. Ни өчен дигәндә, бик күп зур эшләр нәкъ шушы әзрәк кенә ач булган вакытта, мохтаҗ булган вакытта килеп чыга. Инде тормышта рәхәтләнеп туйганнан соң, рәхәтләнеп шулай бит яшәгән кешеләр, алар башкалар турында уйламыйлар. Тук кеше ул гадәттә башкаларны да туктый уйлый. Әгәр дә инде ул гел ял итә икән, ул башкаларны да эшләми дип уйлый. Бу психологик халат. Кайчагында миңа әйтәләр, хәзрәт, мохтаҗлар юк бит. Каян табасың инде ул мохтаҗларны хәзер ди. Әгәр кеше мохтаҗларны күрми башлаган икән, димәк, хәзер аның үзенең бераз бәгыре катылана башлаган. Димәк, үзе шуның кадәр туклыкка килеп җиткән, башкаларны күрмәс хәлгә әйләнгән. Бит мохтаҗлар бик күп. Бик күп шулай бит. Безгә килеп ярдәм сораучылар да. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, үзеңнең халәтең нинди булса, син шушындый халәттәге кешеләрне дә табасың, эзлисең. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә шушы күңелебезнең нечкәлеген саклап калырга куша. Һәм аны саклап кала торган юлларны, ысулларны өйрәтә. Бер караганда гади әйберләр булса да, бит аларның мәгънәсе бик тирән. Һәм уйлап карасак, шушы эч әйбер белән
бәгырь катылыгы арасында без турыдан-туры элемтәне дә таба алабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.